Бу җирләргә килеп керүгә, шақырым исәбе югалмаса да вакыт исәбе югала кебек. Иртәме, кичме икәнен тиз генә абайлап та булмый. Әллә нинди сихри әкияти чолганышка эләккән кебек буласың. Ерак-ерак заманнарда бу җирләрдә батыр йөрәкле, әмма бик тә тыйнак кешеләр яшәгән. Алар урманда гомер кичергәннәр, аюга йөргәннәр, бал ашаганнар. Аларның дәүләте дә, патшалары да булмаган. Удмурт халкының борынгы ата-бабалары тау башына менеп, үз худайларына дуга кылганнар. Бу тауга бер вакыт аккошлар очып куна, һәм кешеләр белән бергә гыйбадәт кыла башлыйлар. Шуның өчен удмуртлар өчен әле дә аккошлар изге кошлар булып санала икән. Бәхет кошы турындагы шундый матур безнең көнгә кадәр килеп җиткән бу халык риваяте телдән телгә күчә-күчә, гасырлар гизә-гизә удмурт халкының оныкларын бүген җилкендерә микән? Кайсы кул белән тотындык, шуның белән йөрибез, яме? Тотынгач йөрибез, башта уйлабыз, шуңа күрә тотынганчы уйлабыз фигура. Шау-шулы, ыгы-зыгылы меңнәрчә авазларга күмелеп яшәгән мәктәптә көндәшеңнең хәтта йөрәк тибешен ишетерлек тымызык тынлыкны тудырып булмаганга күрә, алар эчке тынычлыкка, күңел белән акылның бердәмлеге халәтенә сүзсез-нисез океаннар гизгән, логик фикерләүгә нигезләнгән, шакташык агач тактага бәрә-бәрә абруеңны, акылыңны, дәрәҗәңне акларга мөмкинлек биргән бу борынгы Һиндстан уенына чумып бирелеп ирешәләр. Баштангыч класслардан алып, югары классларга хәтле балалар бик яратып йөриләр. Араларында бармы инде бик тә сәләтле балалар? Бик сәләтле балалар бар. Агар барысы да сәләтледер инде сезнең өчен. Барысы да сәләтле, ярышларга да йөриләр. Гомумән бик кызыксыналар. Авылларда менә шундый үсеш ноктасы дигән программаның менә тормышка ашырылуы, менә шундый шахмат зоналарының барлыкка килүе мәктәпләрдә. Бу инде менә бу мәктәпләргә ниндидер бер чыннан да бер үсеш бирә бит инде, әйме? Чынлап та сез бик хаклы. Үсеш ноктасы, менә бу үсеш ноктасы барлыкка килү яңадан безнең түгәрәкләргә яңа сулыш биреп җибәрде дисәк тә була. Кукмара районының Зур Сәрдик гимназиясендә үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар юнәлешле белем бирү үзәге 2019 елда ук төзелә. Тарихы белән 1913 елга ук барып тоташкан татар мәгърифәтчесе, интернационал һәм Марсельеза җырларын татарчага тәрҗемә иткән шагыйрь Габдулла Тукайның дусты Сәгыйд Сүнчәләй укытучылык иткән бу гимназиягә үзәктән шундый майлы калҗа эләгүе бик тә табигый күренә ки. Туган телендә белем бирүче, үз казанышлары, уңышлары белән Татарстанда, районда дан шөһрәт казанган бу тарихи мәктәп заманча технологияләр дөньясына аяк басканнан бирле яңадан яңа үрләрне яулый башлый. Балаларның белемнәре дә әзме күпме арткандыр дип уйлыйбыз. Быел менә бердәм дәүләт имтиханнарында да төгәл фәннәрдән алар күбрәк балалар җыйдылар. Алайса файдасы бар инде, әйме? Әйе. Һәм безнең гимназиядә 9нчы сыйныфны бетергән вакытта укучыларыбыз 100% диярлек информатикадан имтихан сайлыйлар. Хәзер. Димәк, аларның инде моңа ниндидер тегә ышанышы бар бирәм дип. Бардыр, әйе. Һәм менә бу гимназияның белем ягына гына түгел, аның статусын да күтәрә торгандыр бит. Күтәрәдер дип уйлыйбыз инде, чөнки безне тикмәгә генә сайламаганнардыр. Безнең районда гына түгел, республикада 97 мәктәп арасына беренчеләрдән булып керүебез, беренче карлыгачлар булуыбыз моңа дәлилдер. Менә бу үсеш ноктасы проекты бит инде авыл белән шәһәр арасындагы аерманы әзме күпме бетерү өчен уйлап табылган проект иде. Һәм менә ул шушы бер компьютер класслары белән, бер информатика обыжы технологиялар белән генә тәмамланмасын иде. Ул менә безнең авыл мәктәпләренең дә һәрбер кабинетында шушындый җиһазлар укытучы бер кнопка гына басып эшләр дәрәҗәгә килеп җитә алсын иде дигән теләктә калабыз. Әле андый мәктәпләр юк бит шәһәр җирендә дә. Авылда булсын беренче, әйме? Авылда булсын беренче. Чөнки бит бөтен нәрсәнең башы авылдан башланган.
Bir мәктәпкә берничә төр юаныш, менә алар үсеш ноктасы капшыгыннан чыккан бүләкләр, 3D принтер, квадрокоптер, виртуаль чынбарлык шлемы һәм башка шахмат, робототехника түгәрәге, технология, тормыш куркынычсызлык дәресе кирәк яраклары. Кулларына телефон тотып туган балалар цифрлы технологияләрне су урынына эчәләр. Ни дисәң дә, робот техникасы белән бәйле ачышлар бүгенге заман таләбе. Бу җитез хыяллар чигендәге дөнья сандугач булып сайрамаса да карлыгач булып оча бит. Һәм бу һавадагы торна түгел, бу реаль чынбарлык. Аны тотып, татып карагач, балалар баскан җиреннән ут чыгара. Мәктәпләр тантана галәмәтләрен күрсәтә. Узган гасырда ук белем алганнарда гына бу манзара ниндидер көнчелек тамырларын кузгата сыман. Кай вакытта сездән дә арттыручылар бармы, мәсәлән? Туктале абый, менә буны булай эшләп кешеләргә кирәк дип әйтүчеләр бармы? Әлбәттә бар, менә Закиров Файнур иде. Менә бу модельләрне чыгарганда минем biz bilan fikirlashib o'tirdik, nechik ornamentlarni yasab bo'lam ekan deb. Shunday tugul darajada geometrik figuralarni to'g'ri keltirgan. Ol o'zi bir olim menga uylanib kelib ko'rsatdi, ham men kelishdim-da, shuning bilan kelib chiqdi. Bizning tugul geometrik figuralar. Алайса, алар да сезне өйрәтә, сез дә аларны өйрәтәсез, әйме? Әлбәттә шулай. Сез укыганда мондай ноутбуклар бар идеме, юкмы? Юк иде әле мин укыганда. Алайса, сез компьютерларда эшләгәнсез инде, Әйе, без компьютерларда. Менә ноутбукларның җайлыракмы? Җайлырак, бик күпкә җайлырак, чөнки компьютерлардагы безнең барыбызына да җитеп бетмиләр инде без укыганда. Һәм без укыганда инде әзрәк искирип киләләр, ноутбуклар белән эшләргә күпкә җайлы, барысына да җитә, һәм аларны үзләре белән күчереп тә йөртә алалар. Иң гади роботны аякка бастыру өчен бер дәрес вакытта җитә диләр. Әмма Androidка гамәли программа төзегәндә һич тә ашыгырга ярамас, юкка гына өлгерерсең, юкса кеше көлдерерсең халык димәгән. Бу һич шиксез тимер аяклыга да кагыла. Һәм ул нинди рәсемне ясарга тиеш? Үшпушмак. Карагызда ничек итеп тигез ясады бу үшпушмакны, әйме? Ә син шундый роботны ясыйсың киләме? Шын роботны. Ул нишләр иде микән, әгәр дә син аны ясасаң? Ул миңа үй буенча булышыр ие. Өйне җыштырыр ие. Алайларның һаман ийләрен җыштырасы килә. Киләчәктә мин инженер булырга уйлыйм. Инженер булырга хыялланасың. Кем соң ул инженер? Ул глава кебек инде. Глава кебек? Район главасымы? Ул авыл җирендә программист булып буламы? Мин була дип уйлыйм. Мәсәлән, кайда? Мәсәлән, хәзер дистанционно да программалаштырып була. Һәм хәзер хәтта хуҗалыкларда төрле аппаратлар тора бит. Төрле роботлар эшли, әйме? Мәсәлән, сыер сава торган роботлар, нинди роботлар гына юк. Алар бөтенесе дә кайчандыр менә мондый кичкенә генә роботлардан башланганнардыр инде, әйме? Син аның турында уйлаганың булдымы? Әйе, булды. Лаборатор эш өчен кирәкле җиһазлар. Цифрлы лаборатория, пульс сенсоры, үзәк модуле һәм модульгә тоташтырыр өчен кабель. Тамырны тамыр, клетканы күзәнәк дип өйрәткән бу татар мәктәбенә үсеш ноктасының заманча җиһазлары төп һәм бердәм имтиханнарга әзерлек өчен менә дигән этәргеч булды. Татар телендә укысалар да рус телендә имтихан бирүдән бүген куркып торасы да юк, бөтен ярдәмлек кул астында. Без pH үлчәү датчигын алабыз, һәм аны суда чылатабыз да, аны киптерәбез. Ул булганы 2000 елларда бер кайткан иде безгә лаборатория, универсальный микролаборатория. Шуннан соң бер генә дәгән химик реактивлар да һәм шулай ук приборлар да әле күренмәгән иде. 20 ел эчендәме? Менә 20 ел эчендә бер минем үз гомеремдә шундый яхшы кайткан приборлар булды ул вакытта, реактивлар да шулай ук булды. Менә соңгы менә шу точка роста килгәннән соң инде без бик шатбыз, чөнки бик күп химик реактивлар кайтты, безгә куллану мөмкинлеге бар. Шулай ул искергән реактивлар ва тәҗрибәләрне үткәреп тә булмый иде.
хәзер инде тәҗрибәләр счет итеп килеп чыгалар, бик әйбәт, бик яхшы реактивлар. Аннан соң шулай ук ОГ һәм ЕГЭга әзерлек буенча безнең лабораториядә дагы реактивлар җитәрлек булды хәзер. ОГ-га әзерләнгәндә анда бит тәҗрибә ясарга да кирәк була, әйме? Безнең аның бар практик өлеше. Менә шул практик өлешендә балалар 2 пунктка җавап бирүдә тәҗрибә үткәреп, шуның нәтиҗәсен күрсәтергә тиешләр. Шуңа күрә безгә ОГ буенча да менә бу реактивларның ниләрнең кайтуы бик яхшы булды. Менә балаларга хәтта халатлар дагы кайтты. Шушы ОГ-га әзерлек буенча, точка росты буенча бик рәхмәтлебез без. Хәзер инде кирергә, укытырга бүтән мөмкинлекләр бар. Телевизор да бар, проектор дагы бар. Хәтта менә принтер дагы кайтты. Безнең даже эшләгән эшнең нәтиҗәсен без чыгарып үзебез күзәтә алабыз. Шунда каймы шул дәрестә? Әйе. Шул дәрестә эшлисез, тәҗрибә үткәрәсез. Biz нәтиҗәсендә күрәбез. Бу бит инде балаларга нәкъ менә химия фәнен яраттырыр өчен әйме бик тә кирәкле. Но безнең мәктәптә химия фәнен яратмыйлар дип әйтә алмыйм. Ел сайын безнең 5-6 бала ОГ бирә, ел сайын 3-4 бала ЕГЭ бирә, ел сайын медицина университетына укырга кирәләр. Безнең яраталар химия фәнен балалар. Цифрлы технологиялар тормышыбызга елдан-ел күбрәк үтеп керә. Киләчәктә бу балалар теләсә кайсы районның басуына барып, игеннең яфрагын тотып карап, анда нинди авырулар барлыгын, нинди микроэлементлар җитмәвен күз ачып йомганчы анализлап бирә алырлардыр. Безнең мәктәпкә килеп укый торган балалар арасында бик күп балалар авыл җирлегеннән килеп белем алалар. Һәм аларның үзләренең төп максаты кире үзләренең менә шушы туып үскән авылларына авыл хуҗалыгы профессияларын алып, шушы авылларга кире әйләнеп кайту һәм авылларны үстерү. Менә аларның төп максатлары бүгенге көндә шушы. Һәм аның өчен алар инде биология, химия фәннәре бик әйбәт үзләштерергә кирәк. Әйе, алар инде менә шуның өчен биология фәнен бик ныгытып, кызыксынып өйрәнәләр. 5нче класстан ук инде аларда фәнгә карата мәхәббәт уянды. Алар фәнне яраталар һәм шул максаттан алар инде менә үзләренең профессияларын биология өлкәсе белән бәйләргә исәплиләр. Әгәр дә без мәсәлән авылларны үстерәбез дисәк, димәк без авылларда да шундый шартлар тудырырга тиештер инде, әйме? Шулай, бик дөрес әйтәсез. Без инде менә монда шәһәр җирлегенә килеп укучы балаларны гына түгел, менә төп авыл җирлегендә укучы балаларны шушы авыл җирлегендә кызыксындырабыз икән. Димәк инде турыдан-туры монда инде авылга мәхәббәт туа һәм авыл җирлегеннән китмәсләр безнең балалар. Укып кайтканнан соң, анда алар хезмәт итәрләр һәм авыллар безнең яшәрер һәм чәчәк атар дип без өметләнеп калабыз. Уку процессында күп санлы технологиялар нисбәте турында җәмгыятьтә күптәннән фикер алышу бара. Ясалма интеллект барлыкка килгәч, бу бәхәсләр тагын да артты кебек. Цифрлаштыру тормышның аерылгысыз бер өлеше. Шуңа күрә аннан өйгә кирип, качып күрмәмешкә салышудан мәгънә юк. Бүген компьютерга 40 төр эшне йөкләргә мөмкин. Ул формула да чыгара, кагыйдә дә яза, тәҗрибә дә үткәрергә булыша. Әмма тел астында агу да, бал да икәнен белә торып, һәр нәрсәнең шиге булуын аңлап, безгә гаҗәп мөмкинлекләр биргән цифрлаштыруны да файдалы итеп куллана белү зарур. Безнең 20 минут табутарыга тиеш. Әйе. Амында менә үлчәүне сез күрдегез, 3-4 минутта эшләп бетерергә була. Алай сайында тизде, җиңел дә, әйме, һәм балаларга да кызыклы да. Ара кызыклы инде. Чөнки бүтүнсе дә яңа, барысы да яңа. Бер, тотып караулары үзе бит инде икенче төрле. Үсеш ноктасы проектының төп максаты авыл җирендә күмәчнең ничек үскәнен белгән авыл балалары өчен шәһәрдәгечә уку шартларын тудыру. Бу проект нигезендә Татарстанда гына 370 мәктәп яңа җиһазлар белән тәэмин ителгән. Бу мәктәпләрнең күбесе авыл җирлегендә урнашкан һәм аларның күпчелеге балаларга туган телендә белем бирә. Һәм бу проектның милли мәгариф өчен иң отышлы, иң файдалы, бәрәкәтле ягыдыр. Балаларга иң мөһиме, мин гел әйтәм, бүтән мөмкинлекләр тудырылган бүгенге көндә. Һәм без аны тудырырга тиеш тә мөмкинлекләрне. Без кайда гына яшәсәк тә, нинди милләт баласы гына укытсак та, бүтән балаларга да бер төрле шартлар булырга тиеш. Икенче елга тагын бер Мари мәктәбен кертмәкче булабыз. Икенче елга без тагын шушы үсеш ноктасына Мари мәктәбен кертәбез, һәм бер Уртмурт мәктәбе, Ашимия мәктәбен, һәм инде Пашкөче урта мәктәпләре, Мари мәктәпләрен кертергә дип торабыз. Ни өчен нәкъ менә күп милләтле полингваль мәктәпләрне кертергә булды?
Күп милләтле кертүнең сәбәбе шул, тагында үсеш бирә. Гел без инде рус татарны гына карарга түгел, безнең районда бит инде күп милләтле район безнең. Без бүтән милләтне дә бер тигез дәрәҗәдә күрәбез. Һәм аларның үсеше дә бер тигез дәрәҗәдә булырга тиеш, һәм тиешле дәрәҗәдә без шәхес тәрбияләргә тиешбез җәмгыятькә. Бу җирләргә килеп керүгә чакрым исәбе югалмаса да вакыт исәбе югала кебек. Иртәме, кичме икәнен тиз генә абайлап та булмый. Әллә нинди сихри әкияти чолганышка эләккән кебек буласың. Бу Удмурт халкының борынгы ата-бабалары тереклек иткән җирләр. Удмурт халкы дәүләтләр дә төземәгән, тәхетләр дә кырмаган. Хәтта фотосурәткә төшергә яратмаган, бик тә тәртипле, итәгатьле һәм дә тыйнак халык мәгарифкә тартылган. Нырья авылында беренче мәктәп 1871 елда ук төзелә. Безнең танылган кешеләр инде улар. Беркутов, Ермолаев, Прокопьев, Сугатов, Захаров. Әле булар гына түгел, әле тагын да бар әле алар, бөтенсе монда күрсәтмәгән әле. Бөтенсе турында менә язарга тырышабыз. Мәктәп газет бар безнең, школе дигән. Анда балалар да язалар, үзләре гаиләләре турында да, яки таныш кешеләр турында да, безнең выпускниклар турында да. Ирина Васильевна, гафу итегез, читен булса да әйтим инде, сез милләтегез буенча кемсең? Удмурт. Сез Удмурт милләтеннән. Әмма сез татарча шундый матур, саф телдә сөйләшәсез, мин шак катып тыңлап торам. Бу бит инде сезнең димәк мәктәптә укыдыгызмы сез менә татар теленә? Укымадык айда инде без иптәшләр белән сөйләшәбез иде. Бик яратам татар телен, музыкаларны тыңларга да бик яратам. Авылда яшәүче Удмурт халкы татар телен яхшы беләме? Әби бабайлар бик яхшы беләләр. Алар гел татарча индерсәң, гел җавап бирәләр әйе. Бүгенгә көнгә балалар тоже яраталар, сөйләшәләр. Бар татар малайлары удмуртча сөйләшәләр. Безнекеләр инде тырышалар сөйләшергә татарчада. Удмурт халкы ничә тел белә алайса? Рус телен белә, татар телен белә, үз туган телен белә, удмурт телен белә. Бу бит инде полиглот халык дигән сүз. Шулай булачак инде. Она англичанка. Шулаймы әле? Сез инглиз телендә өйрәтәсез, инглиз телен. Укытабыз, тырышабыз. Нырья мәктәбе 2017 елга кадәр ким дигәндә 4 телгә өйрәткән уку йорты. Биредә рус, татар, удмурт һәм чит телләрне бөтен балага да укытканнар. Әмма бу инде кысыр хыяллар булып калган, бер риваять булып сөйләрлек, әмма кеше теле әйтеп бирә алмаслык, газиз хисләрне кузгатучы дәврләр. Яңа уку елын мәктәп яңартылган бинада каршы алды. Авылда урнашкан бу мәктәп хәзер шәһәр гимназияләреннән ким хур түгел, артыгы белән дә булмаса әле. Заманча шартлар һичшиксез укучыларның белемен һәм эш күнекмәләрен, зиһен байлыгын да арттыра. Вот когда пришло все это оборудование, вот, честно говоря, вот вы немножко... Да, сперва мы в недоумении было, как это все собрать такие, но со временем все становится легче, легче, вроде все понимать начинаешь. А сперва, когда пришли, представления-то не было, все было очень сложно. Бүген мәктәптә атнасына 3 сәгать 70% бала туган удмурт телен укый, 30% татарлар татар телен сайлый. Акмаса да тама әле, анысына да шөкер кылып яшик. Демәк, охшаш сүзләр бик күбәйме? Да, вот еще. Суган, еще какие вот слова. Суган, миндер, потом еще... Кишер, вот, кишер, вот. Чукундер тоже самое. Да. Кыяр, да. Бәрәңги нет. А удмуртча бәрәңги ничек була? Удмуртча бәрәңги. Ну, татарча бәрәңги. Бәрәңги, вот, очень много. Балаларда белә икән. Бу дәреслекләр соңгысы кайчан чыккан? Бу ничәнче елгы дәреслекләр соң? Ой, знаете, с этими учебниками у нас проблема. Нет, вот с какого года они уже? 4-го года. Проблема.
С этими учебниками проблема. Бу моннан 20 ел элек бастырылган удмурт теле һәм әдәбияты дәреслеге. Бүген бу китапларны мәктәптә күз карасыдай саклыйлар. Удмурт теленә өйрәтүче тел һәм әдәбият дәреслекләре федераль исемлеккә кертелмәгән. Аларны яңадан бастыру, яңарту, яңа укыту методлары белән байыту, сан ягыннан арттыру инде ничә еллар дәүләттә хәл ителмәгән зур бер авыр мәсьәлә. Бу милли республикалар вәкаләте, аларның федераль үзәк белән уртак гамәлләре. Идел буе халыклары арасында үз үҗәтлеген тарихта избатлап барган Татарстан гына бу эштә шактый изләнеп, чыкшынып ниятләренә иреште. Республикада татар теленә өйрәтү дәреслекләре федераль исемлеккә кертелде. Димәк, аларны илебезнең теләсә кайсы почмагында яшәүче милләттәшләребез дәресләрдә кулланырга хокуклы. Әмма бу әҗире шиксез булган, әмма чыгымнары да зур булган эшкә башка төбәкләр тәвәккәлләп тә тормыйлар. Роботлар төзеп, аларны йөрткән, очырткан, хәтта сөйләшергә өйрәткән заманнарда табигатьнең бер олы бүләге кодрәте булган туган телләр дә шундый ук игътибарга кайчан лаек булыр. Намусыңа сыйынып, йөрәгеңә ышанып та ил күзендә күркәм булып калырга мөмкин бит. Очень мне жалко, вот, что удмуртский язык вот теряется, не разговаривает уже. Зачем это нужен, говорят, вот. То есть, может быть, даже душа народа не в каких-то новых зданиях, не в каких-то там в оборудовании в каком-то, а душа народа, она в языке, наверное, да? Конечно. В песнях, в народных традициях, в истории, да? То есть она намного глубже, она не то, что лежит на поверхности, она намного глубже. Правильно говорите. Вот когда вот раньше вот я с бабушкой жила, поэтому я все время про бабушку говорю, потому что не было у меня ни отца, ни матери, меня растила бабушка. И вот когда она гостей встречала, да, вот они напротив друг друга сидят, и вот прямо вот так вот она поет песню, и вот прямо вот так руку друг к другу прижимают. И это что обозначает? Это обозначает, что я тебя уважаю, с уважением я тебя пригласила к себе домой, уважай и ты меня тоже. Вот именно вот это вот свое тепло, свое уважение, свою любовь она передает своим гостям. Именно вот это объясняет, да. А мы сегодня даже боимся подойти друг к другу. Да, вот этот коронавирус, да? Да, коронавирус, правильно. Люди вот боятся подойти друг к другу. Да. Люди начали друг от друга отделяться. Отдаляться. Ворота закрываем, соседям не заходим. Да, вот так вот. Да. И совсем это не по-вашему. Не по-нашему это. Совсем это не ваше. Да. Какие вот только песни моя бабушка не знала, какие только праздники она не проводила, она вот такая у меня была. Вот это вот все, что я вот сама знаю, вот это хочу передать я им. Мәсәлән, менә бу үсеш ноктасы. Ул менә технология кабинетларын җиһазландырдылар, әйме? Биология, химия кабинетларына яңа җиһазлар килделәр. Бәлки киләчәктә менә туган телләргә карата да шундый ук игътибар булса иде. Сез шулай дип уйламыйсызмы? Яңа дәреслекләр китертер өчен, яңа нидер андай әсбаплар, тагын уку әсбаплары килсен өчен. Менә шундый ук программа, федераль программа, үсеш ноктасы дигән федераль программа. Ничегрәк карыйсыз? Әйбәт булыр иде бит инде, әйме? Ул программа бик әйбәт инде. Бәлки үсеш ноктасы дәвам итеп, без менә шул телләрне дә күтәрү буенча безнең безнең уйлавыбыз буенча бу фәннәрдә генә тукталып калмас ул. Ул калган фәннәрдә дә, чөнки калган фәннәрдә бит безгә дә кирәк бит җиһазлар, безнең дә үсәсебез килә диләр. Шуның өчен минемчә ул бу фәннәр белән генә тукталып калмас. Кешелекнең төп максаты тормышны яхшырак, камилрәк итәргә тырышу. Артка карама, чигенмә, алга бар. Моны без яхшы үзләштердек. Уйнап туйгач, җан азыгына да вакыт калырга тиештер. Яра рухны ныгытучы терәк тә табылыр әле. Чөнки ана сүзе дигәне кара төндә дә кояш чыгара. Юл буендагы карт агач, аның кәүсәсе әкиятләрдәге батыр кебек дәү, юан, кабыгы тубырланып беткән.
Янында әле ауған, сынған ағачлар да күп, әмма бірән-сәрән шыққан үсентеләре дә әле бирешмичә тереклек итәргә азаплана. Бүгінгі заманда бу агач кебек тамырлар җәйер өчен, үсентеләр чыгарыр өчен тылсымчы булырга кирәктер. Әмма һәр халыкның тормыш мәшәкатьләре, ыгы-зыгылары юшкын өстәлеп торган заманнарда җавап кайтарырдай, телне шарлатучы офык артында әле күп офыклар булачагына инандыручы якты бер өмете булырга тиештер.